Hayırlı kün, hürmetli milletteşlerimiz. Bugün bizim Dünya Stüdyosu'nda konak var. Ol tanılgan galime, tarih fenleri kandidatı, Tatarstan'ın ot kazangan medeniyet hizmetkari, hem bizim Tatarlar gazetesinin doimi avtoru, bik kup monografiyalar, kitaplar avtoru, Təmine Ahmet kızı Biktimirova. Hayırlı kün Təmine hanım. Hayırlı kün. Təmine apa, bizi bir şey Təmine apa deyip derşimeli. Çünkü biz yoktaşlar, biri biz kuptan bileriz. Ondan sonra biz Tatarlar. Biz Tatarlar, iyi. Apa söz ol bizning xalqda hurmatlarni yaşatırgan söz. Təmine apa, mene xotin kızın yaşını soramaylar deyler. Lakin biz zorlap, ululap sizge şin көңелдән şuşu юбилейгез уңайыннан шақырдык бүгенге студияга сөйләшергә. Һәм безнең сөйләшер сүзләребез дә күп. Сез татар хатын-кызлар хәрәкәтен өйрәнгән олуг галиме. Менә мин сезнең белән аралашканда ук сизәм, сездәге менә шу энциклопедик белемнең бай һәм көчле булуы. Датларны хәтерләүегезгә мин сокланам, менә шин күңелемнән әйтәм. Ни өчен сез үзегезнең хезмәтегезне менә шу татар хатын-кызларын өйрәнүгә багышладыгыз? Сеңлем, biz bit soğuş çırı balaları. Bizning yanında etiler bulmadı bit. Biz enilerinin bütün gazabın, bütün aşırgalangan hasretin көрүп өскән кеше. Hem enilerge bulgan, nәq менә enilerge bulgan hürmet, миңа хатын kızlar белән аларның тормышлары белән шөгыльләнергә этәргәндер дип уйлыйм. Аннан соң Шиһабетдин Мәрзәнинең оныкчасы бар иде, Суфия апа, Мустафина. Шул Суфия апа әйтә бер вакытны, Тәминә ди, менә ди, безнең ди Хәдичә апа Ямашева бар иде. Әниемнең кыз вакытында куйган пломбасы тишенә ди. Шул пломба исәни әни үлгән вакытта ди. Менә беләсезме, татар хатын кызлары, мин конференцияләрдә дә әйтәм, татар хатын кызының бөеклеген, аның чисталыгын, аның акылын аңлатып бетерә ала торган сүзләр юк. Аны борынгы галимнәр аңлаткан, әйткән, әмма безнең заманда ала юк дип әйтеп бетереп булмый. Татар хатын кызларына хөрмәт элекке замандагыча дип тә әйтеп булмый. Шул Суфия апа әйткәннән соң уйлап карадым. Шушы кадәр намуслы да булган икән татар хатыны. Уйлап карагыз әле, кеше 70 елдан артык яшәгән, шул пломбасы үлгән вакытта исән булган. Әниләрне генә уйлап карагыз әле. Bütün менә сугыш вакытында bütün авыл. Аңарчы менә гел сугышлар булып торды. 14нче ел сугыш вакытында Казан губернасында 4 мәртәбә мобилизация үткәргәннәр. Димәк, сугышырга яраклы, эшкә яраклы bütün ирләр алып бетергәннәр. Һәм авыл шәһәрләрдә дә шулай юктыр дип беләм. Bütün эш, bütün дөнья менә шушы балалар тәрбиясе һәм уллар тәрбиясе, ул вакытта бит улларга хөрмәт хәзерге шикелле түгел. Уллар тәрбиясе менә шушы хатын-кызлар кулында калган. Әле җитмәсә, миндә документлары бар, Казан губернасына язганнар. Женский батальоны будем создавать. Әле хатын-кызлардан сугышыр өчен батальоннарда төземәкче булганнар. Белә Россия хөкүмәте. Белә кемгә таянырга икәнен. Авырлыклар килсә татарга һәм татар хатын-кызларына таяна. Мин быел әнә ут эчендә татар кызлары дигән мәкаләмне яздым. Мәскәү һәм Ленинград күкләрен татар кызларына гына ышанып тапшырганнар бит зенитчыларыбыз күбесе. Ул күкләрне саклаган татар хатын-кызлары. Менә шуннан соң инде кемгә барып тотынырга була сеңлем? Кем турында язырга була? Минем шикелле. Мин бик яратып яздым. Кызганыш, мин язган вакытта әле архивларга да кирип булмыйдыр. Мисал өчен әйтәм, Хәдичә апа бит ул репрессияләнгән хатын. Аның шәхси эшен миңа күрсәтмәделәр. Мин аның турында күпме кешедән сорый материал дидем. Минем бәхетемә аның туган сеңлесенең баласы Богданович Үзбәгави Исәния. Менә ул күпме материаллар әйтте миңа. Мин аны кешеләрдән сорап җыйдым. Хәзер архивларга кирип була, интернетка кирип була. Мин тагын әллә нәрсәләрдә җыйган булырым. Хәтериңдәме? Без Хәдичә апа турында сүз сөйләгәч, хатын-кызлар җыелышында Красноярский крайының Обан районы Стәрлетамак авылында аның яңадан куйганнар Чардуганың куйганнар. Һәм bütün авыл шушы репрессияләнгән хатын-кызларга багышлап Коръән ашы үткәргәннәр. Менә җыладык бит шул вакытта. Синең куанычыбыздан җыладык. Аллага шөкер, әле үзебезнең татарлар арасында шушы хатын-кызларны һәм үзебезнең юнлы кешеләребезне улылый белгән кешеләр дә бар икән, Аллага шөкер. Менә шу
хезмәт дәврендә, шу эшчәнлеген дәврендә ничә хатын-кызны барлый алдың? Ой, сеңнем Исәпләп караган юкмы? Исәпләп караганым юк. Исәпләп караганым Син юк. бит әллә кемнәрне, Сорбоннага хәтләр барып җиттең бит син. Казандагына да калмадың. Сорбоннага хәтле барып җиттем, әмма Сорбоннада безнең 5 кызыбыз укыган икән. Менә Сара Шакулованы яздылар, Аллага шөкер. Аның турында китаплар да бар, истәлекләрдә дә бар. Әмма Суфия апа әйтә бит, Сорбоннада нишләп ди бер генә кеше дип әйтәсез ди. Бишәви бит алар ди. Мин аны Богдановичка да барып, Үзбәк абыйга да барып сорадым. Үзбәк абый, сез мин әйтәм тарихны беләсез. Әнигезнең дусларын беләсез. Аның әнисе дә бит инде Илһамия апа. Шушы Красноярский краенда Хәдичә апа белән бергә булганнар ишинде алар. Ул да бит яхшы белемле булган өчен репрессиягә эләгә. Ни Сорбоннада ди безнең ди 5 кыз укыган да ди, Тәминә ди. Үзбәк абыйның сүзе бу. 5 кыз бердән гаҗәпләнмәде ул. Аннан соң белдем мин аны. Сараның сеңлесе Ләлә дә барган, Ләйлә дә барган анда. Аннан арсын Гайша апа барган анда. Без ул Гайша апа турында язып та чыктык. Аннан арсын икесе Латвия татарлары кызлары булган. 5 кыз укыганнар алар анда. Аннан соң сугыш башлангач 14нче елда кайтып биткәннәр алар җанашларым. Чөнки кайтып йөри алмыйлар. Әле изләсән әллә кемнәр чыгар. Аннан соң менә бит безнең Женевада да укыган. Габдрахманова Зәйнәп апа укыган анда, Суфия апа укыган. Суфия апа аны нидән соң сугыш вакытында фон Менде дигән кешегә кияүгә чыгып Германиядә, ул бит безнең татарларның җырларын, халык авыз иҗатын өйрәнеп китаплар чыгарган профессор. Ул аны татарча өйрәткәндер ди мин ул немецны. Суфия апа. Менә бит кызларыбыз әйме? Тәминә апа, менә билимгә омтылу, татар хатын-кызлары гомер-гомергә билимгә омтылган. Әлбәттә, аларга рөхсәт ителмәгән вакытларда күп булган, ләкин алар туктап калмаганнар, гел алга барып, шушы билим алучылары күп булган бит инде. Аннан соң мин булай дип уйлыйм, билим алу хатын-кызлар, кыз балалар өчен булмагандыр ул. Ир балалар өчен дә татар халкы шул кадәр билимгә, мәгърифәткә омтылган халык. Менә уйлап кара әле сеңнем, ни татарларда гына бит беренче дигасы әлиф бар. Әбиләр җыкларга жату белән безгә әлифбе тисене укыта башлыйлар. Аннан арсын ул укып кына хәреф танып кына калмаган, ул бит җырларда җырлаган. Әлли-бәлли итәр бу. Үсеп буйга җитәр бу, үсеп буйга җиткәчтен мәдрәсәгә китәр бу. Шулай дип җырлаганнар. Мәдрәсәдән соң инде ул тагын да аның балам укыса гына кеше булыр дип әйтә торган. Тагын читкәрәк китеп әйтим, күп сөйләшәм инде. Безнең педагогия институтында Трунский Йозеф Геннадьевич бар, Шимбә, еврей, милләте буенча. Беләсезме, ул безгә нәрсә дип әйтте бер вакытны? Татарлар, сез укыгыз. Онытмагыз, сездә ул традициядә уку. Сез укысагыз гына кешелегегезне саклап калаларсыз диде ул безгә. Безгә зур исемлек бирде ул. Менә шушы китапларны укыгыз. Укымагыз теләсәң ди китапларны. Менә шушы китапларны укып кеше булырсыз. Мин аның китапларыннан теге Манфредның Наполеон дигән монографиясын әлдә сөйләп чыгалам. Менә шулай итеп безгә укырга өйрәтте ул. Һәм Казан авиация институтында эшләгән вакытта мин бит партия тарихын укыттым. Партия тарихын укытканда нәкъ дәреслектәге шикелле, шунда съезд булган, шул мәсьәләләр каралган, шуны үтәлгәннәр генә дип әйтеп сөйләгән булсам. Ул күңелсез булган булыр, аны ул балалар үзе дә укый ала. Шулай бит. Менә ни кадәр кирәк булган ул белем. Менә шуны безнең борынгылар аңлаган. Белем ул теге дәфтәрләр, китаплар белән генә чикләнмәй, баланың үз күңелендә дә омтылышы, күбрәк беләсе килү булырга тиеш һәрбер кешедә. Мин рәхмәт әйтәм шул әбиемә, ни кадәр ул миңа тарихи ниләр сөйлидер, истәлекләр сөйлидер. Сөембикәне дә мин әбиемнән ишеттем бит. Уйлап карагыз әле. Әтнә ягыннан кайткан вакытта Кала тавына карыйм да, мен әйтәм безнең бик нугай изе бит. Безнең нугайлар булганбыз бит инде. Бик нугай изе биттем. Шунда нугайлар килгәннәр, тирә-яктагы халыклар белән татулыкта, дуслыкта яшәгәннәр һәм Сөембикә. Сөембикә шикелле дәүләт эшлеклесен башка халыклар арасында әле белмим мин. Белмим сеңнем. Шушы бик кызганыч, Сөембикәнең һәйкәле дә куелмады Казанга. Шәһәребездә Сөембикә турында конференция үтте инде ул, әмма ул конференциядә бик җыйнак кына булды. Ул бөтен җирләрдә дә үтәргә тиеш.
Ümitsiz шайтанга ди Алла бирсә без Сөембикәнең һәйкәлен Казанда күребез дип ышаныйк әле Тәмин апай. Алла кушсын, амин сүзең әйткән сүзләреңгә. Бик аяныч, әнә бит Муллашев конференциядә куанып кайткан эксподан. Була Сөембикә конференциядә була һәйкәл була дип куанып кайткан. Сөембикәгә янәшә куярлык Сөембикәбез белән. Бер генә дәүләт эшлеклесе хатын-кызында әйтә алмыйм мин сеңнем. Менә нинди горурлыгыбыз бар безнең хатын-кызлар арасында, Аллага шөкер. Тәмин апай, менә сез дә гади татар авылында туып үскән кыз. Ул вакытта менә сезнең заманда билимгә омтылу. Мәсәлән, сез мөгаен беренче югары билим алган кеше булгансыздыр авылдан, шулай түгелме? Мин дөрес әйтәмме? Беренче югары белем алган әйе. Минем улым да әйтәдер, әни авылыгызда мәктәптә юк, ничек син институтка хәтле килеп кирдең дип әйтәдер ул миңа җанашым. Беләсеңме, безнең әни, безнең якта утын юк бит инде сеңнем. Утын булмагач колхоз кәнсәләрен кертте безнең әни. Шунда бер шәмс, аннан соң инде мәктәптә укытучылар спектакльләр куялар, без шуларны качапса кирип карыйдыр барабер. Аннан Шәмси абый бар, лозунглар язадыр. Шул минем 4 яшьләремдә, 5 яшьләремдә булгандыр инде, 5нче яшьләрем булгандыр 4 яшемдә. Шәмси абый нәрсә дип яздың дип сорыйдыр. Теге Шәмси абый минем җанда тырыша лозунглар яза. Шуннан соң менә әни дә безнең Тукайны беләдер. Шәмси абый да Тукайның шигырьләрен әйтеп куядыр. Мин бик кызыксынсам, Тукай шигырьләр белән җавап биреп, мине урынына утырта беләдер Шәмси абый. Шуннан мин Тукайның бездә инде уку йорты булган, кәнсәләр булгач, уку йортыда бездә урнашты, китаплар керә башлады безнең өйгә. Мин Тукайны укый башладым. Чөнки әни, монысына әнигә бурычлы мин. Әни безгә Тукай шигырьләре белән җавап бирәдер. Тегене менә сорасак, эш беткәч уйнарга ярый дигәчнән, менә шундый шигырьләр өчен Кәҗә белә сарыкларны мин Тукайның балалар өчен язган шигырьләрен ятлый башладым. Һәм мактанып әйтим әле бүген, мин аның балалар өчен язган бөтен шигырьләрен күңелдән беләдер. Һәм минем бик каты укытучы буласым килде. Ул вакытта безнең өчен менә шушы үрнәк алырлык шәхесләр укытучылар бит инде. Әлбәттә. Укытучы шул кадәр илаһи зат безнең өчен. Аны ничектер хәтерен калдыру, аңа ничектер гади кеше итеп карау бездә башка да килмәгән. Бер вакытны укытучының өенә баргачыннан бәрәңге ашап утырганнарын күрдем дә аптырап калдым. Әни, укытучы бәрәңге ашыймыни ул дип сорадым. Нәрсә ашарга теләгәнмендер, ашатырга теләгәнмендер укытучыдан. Шулай дип, әни, укытучы бәрәңге ашыймыни ул дим. Менә шул кадәр укытучылар, аннан соң беренче сыйныфта үземне укыткан Кәүсәр апа, мин аны гел искә алам инде. Мин ул вакытта сез дип эндәшергә кирәклеген дә белмидерим. Бардым да укучылар мәктәп ишеге алдында торалар. Апа, мине укыт әле дип әйтәм. Теңгә бик ыстарып. Синең яшең җитми бит әле, син әле 5 яшьтә тулмаган. Сентябрьдә, 6 октябрьдә туган мин. Апа, укыт мине дип әйтәм. Шуннан минем апам авыру булганлыктан 9 яшендә кирде беренче сыйныфка. Апам белән мин көн сайын мәктәпкә барадыр. Шуннан менә шу укытучы әйткән, Шәриф апа, бу баланы 2нче елга утыртып калдырсам беренче сыйныфта, ничек итеп аның рәнҗүеннән котылырмын. 2нче сыйныф программасын үтәлә ул, йөрсен дигән. Бер көн дә калдырмадым, бер көн дә инде. Мин бары арифметика дәресләренә генә өлгерә алмадым. Арифметика бик яраткан фәннәрем, әмма безнең 5нче сыйныфтан соң арифметиканы җүнләп укыткан кеше булмады. 8нче сыйныфта Мөнир апа укыткан Мөгыйнова. Аннан соң кирип киттем инде тарихка. Тарих әсәрләндерә торган инде. Бик кызганыч, без татар тарихын укытмадык. Татарстан тарихын укымадык дигән сүз укытмадык дип җибәрдем. Белмәдек без аларны. Менә әбием сөйләгәннәрдән, авыл кешеләренең сөйләгәннәрен тыңлап утырудан бөтенләй башка тарих бар икән дә белдем аннан соң. Тәмин апа, менә син укымадым дип әйтсәң дә, син менә үзеңнең чыгышларың белән, үзеңнең язмаларың белән мәктәп укучыларына түгел, менә безнең күпме укучыларга, тыңлаучыларга шушы тарихны сеңдерә алдың син. Менә шушы хезмәтең дәврендә шактый зур олы хезмәт бит инде ул. Һәм менә синең укытучылык хезмәтен Казан авиация институтында дәвам итә. Ничек син бу әлеге уку йортына килеп чыктың? Мин ялгышып Казан егетенә кияүгә чыктым 5нче курста укыган вакытта. Хәзер укып чыктык, өйләнештек, безнең торырга квартирабыз юк иде. Без аның белән кешенең пычмагында, кешенең аяк астында яши башладык.
Шуннан соң мин әле татар теле әдәбияты бүлеген бетергәнгә күрә, татар теле әдәбияты һәм тарих бүлеген бетергәнгә күрә, Казанда ул вакытта мәктәпләр бетте. Мин укып бетергән 66 елда. Хәзер эш эзли башладым. Бер җирдә дә мине эшкә алмыйлар. Чөнки Казанда 2 мәктәп. Ул 2 мәктәптә укытучылар тулган. Кемгә хаҗәт? Татарча укытучы кеше. Шуннан нарсы мин үземнең укытучым Валентин Андреевна Бондаренко КПСС тарихын бардым. Валентин Андреевна мин әйтәм, мин эшкә урнаша алмыйм бит. Шуннан соң аның ире Георгий Алексеевич Леонтьев, Аллаһның рәхмәте булсын бу кешегә, ул мине библиотекага урнаштыра алды. Кайныкына. Библиотекада мин 3 елга якын эшләдем. Шуннан үзебезнең библиотеканың директоры Маргарита Ивановна белән бик тарихи темаларга сөйләшергә яратадыр без аның белән. Ул мине сынап сөйләшкән булган икән. Бер вакытны КПСС тарихының КПСС тарихы кафедрасының җитәкчесе Якуб Шарапович килгәч, Якуб Шарапович, бу кызны алыгыз әле сез кафедрагызга, аның белмәгәне юк тарихтан дип сөйләшә икән. Мин тарихны чынлап та бик яратып укыдым сеңнем. Әйтәм бит, менә тагын кабатлап әйтәм, әгәр укытучылар ярдәмгә итмәсә, менә шундый китапларны укыгыз дип әйтмәсә, ул китапларга күздә төшермәгән булыр, белмибез бит аны нәрсә икәнен. Аннан соң минем бәхетемә, мин бит төзелештә эшләдем, арка сөягемне сындырып киттем төзелештән, укырга кергәнче инде. Шунда мин эшләдем Казтранстрой дигән, Казан транспорт төзелеше. Алар Сибирдән килгән кешеләр, аның эшчеләре. Сибирдә бит инде революционерлар күбрәк, шулай бит. Алар менә минем укырга булган теләгемне шул кадәр аңлап алдылар. Анда библиотекага, китапханәче хатынга әйтәләр икән. Менә бу кызга игътибар итәләр дип. Анда бит укучылар конференцияләре үткәрәләр. Ул вакытта безнең хәзерге шикелле түгел тормыш, без активлар бик. Шул хатын укучылар конференция үткәрәсе булса, ул миңа Таня дип дәшәдер, бу китапны укып чыга күр, бу китап буенча без очраштырулар үткәрәбез, фәлән дигән шундый ниләр үткәрәбез, зинһар укып чык. Мин белер-белмәр татар русча белән шаулатадыр мин теләнем. Белгәнмендер, инде белмәсәм әйтмәсләр, шулай бит. Менә шулай итеп минем китап укуда бәхтем бик зур булды. Шуннан мин КПСС тарихы кафедрасына ассистент булып килдем. Башта лаборант булып утырдым, ана ассистент булып. Хәзер мин тормышымның иң бәхетле еллары булдымы синең бәхетле вакытың дип әйтсәләр, менә шушы Казан авиация институтында укыган елларым минем иң бәхетле елларым дип әйтер идем. Уйлап кына карагыз әле. Бер урынга 17 кеше конкурс. Ерак көнчыгыштан алып, Балтык буе илләренә кадәр безнең институтка укучылар килә. 17 кеше бер урынга. 9 институт бар авиационный СССРда ул вакытта. Балтык буенда Риганың үзендә институт гражданской авиации не бар, ә безгә укырга киләләр. Ул вакытта Рәшит Шакирович Нигъмәтуллин фронттан кайткан ата-анасы мөгаллимнәр, ул билимнең ни дип әйтергә инде, руслар кладезиләр инде, диңгезе булгандыр ул билимнең. Шул Рәшит Шакирович 17 ел эшләде. Ул ректор булып. Менә аның шушы 5нче уку залына зданиесына койган һәйкәле өчен әлдә иялам. Курынов басып тора. Метрдан артык үзенең мемориал тактасы. Рәшит Шакировичның китап бите шикелле генә бер нәрсә. Шуны мин әйтәм, безнең җитәкчеләр дә игътибар әйтеп тә караганым бар. Юк игътибар, юк. Менә шунда 17 кешенең җиңеп кергән студентка син инде кабатлап әйтәм, дәреслектән укыганда сүзне сөйли алмыйсың бит. Алар күп беләләр. Аннан соң ул төрле җирләрдә төрлечә укыганнар бит инде ул укучылар име. Аннан соң кичкеләр, алар нәрсәне генә белмиләр. Алар безнең семинар занятиендә миңа биргән сорауларны әгәр мин белмичә басып торсам, миңа хөрмәт ни дәрәҗәдә булган булыр икән? Менә шуңа күрә бик бәхетле елларым дип әйтәдер мине студентлар бик яратадыр. Алар белән ачыктан-ачык сөйләшеп тә буладыр. Аннан соң вакытта сәясәткә бик каты җиңел генә караучылар түгел исеңнем. Аполитичный дип йөртә торган инде шул сәясәткә каршы кешеләр бик күбәя. Чөнки дөнья күләм танылган галимнәр бар ичендә. Одинок жюристлар менә. Алар бик иркен әйтә торганнар үзләренең совет властының кайсы нәрсәләреннән риза булмаганнарын. Студентлар аларны бит ирешәләр. Әгәр алар үзләренең дәресләрендә, занятияларында советка каршы бер сүз әйтеп, мин алар дөрес түгел дип студентлар белән талашып жатсам, без ничек чыгадыр, беләсезме, мондай обстановкада.
Ул вакытта кухняда гына укырга ярый торган пассив дигән газетлар чыгадыр ие. Тагын ТС дигәннәр бар ие. Без шыпырт кына Мәскәүгә баручы кешеләргә шуларны алып кайтырга куша торган иек. Һәм шунда Совет властының ярамаган җирләрен бик ачыктан-ачык әйтеп, шул ук галимнәр бәхәсләшеп утырган ниләрне, мәкаләләр була торган инде. Бездә нәрсәдер аңлый башладык бит шуннан соң. Менә шул студентлар инде турыдан-туры сорау биргәндә, менә алай түгел дип әйткән вакытта, студентлар менә бу ягында уйлап карарга кирәк әле анын. Менә шулай шүләл дип студентлар белән әйбәт кенә аңлаша торган иек. Рәхмәт яусын ул студентларга. Алар минем хәлемне дә аңлаганнар. Алар шушы тарих белән дә бик каты кызыксынганнар. Кызыктындыра алган мин аларны үзебезнең ил тарихы белән, чит ил тарихы белән, хәзерге сәясәт белән кызыктындыра алган мин аларны. Мактанып әйтә дип әйтә күрмәгез. Эшләп чыктым бит инде. Әйе. Дәминә апай, менә шул Кайда укыган еллардан соң син бөтен дөнья татар конгрессы ишада. Син шушы конгресста иң беренче эшләгән кешеләрнең берсе. Сез анда бармак белән генә санарлык 4 кеше микән, 5 кеше микән? 5 кеше. Менә шуларның берсе син. Һәм андагы хатын-кызлар җәмгыятен, ак калфакны оештырып җибәрүдә синең ролең бик зур була. Әйе. КПСС тарих укыту бетте. Сыр җиңмерелеп төшкәч, кая барырга? Рәхмәт. Миңа Роза Туфетулова тәминә ди бездә ак калфак оешмасы оештырмакчы була, бездә хатын-кызлар оешмакчы ди. Хатын-кызлар турында бит минем диссертациямда хатын-кызларны социалистик төзелешкә тарту, Чуваш, Мари, Татарстан республикалары буенча. Шуннан әйдә ди, менә шуны оештырып карыйк әле, эшләп карыйк әле бергә дигәч, мин куана шушында күчтем. Каласым килмәде Кайда. Россия тарихын укытырга кушканнар, нишләптер минем яңалыкка да омтылу булгандыр инде. Шулай да мин күчтем. Күчтем, без 5 кеше, Рәшит Яғфаров, Лили Сахапова, безнең Сахаповна безнең инде фонд җитәкчесе, Рәшит Яғфаров, мин, Илдар менә Әлдәшли, Люция Әлдәшли. Без шунда бергәләп эшли башладык. Мин чит илдәге өлкәләр белән аралашу бүлеген җитәкчесе итеп куйдылар. Һәм шул ук вакытта без шушы ак калфакны да оештырып, ак калфакны оештыру безнең хатын-кызны элекке матурлыкка кайтарасы килүдән башланган иде. Безнең менә иң үкенгәнем хатын-кызлар өчен айрым бала тудыру йортын оештыра алмадык без. Татар хатын-кызлары. Татар хатын-кызларының. Мин хәзер аны аңлыйм, ни өчен без оештыра алмаганны. Ул вакытта башым эшләмәгән. Эшләсәм дә әллә кая әйтә алмаган булыр идем. Сеңлем, мин бит инде әйткәнем бар, әнә кым сәгатендә дә әйттем. Һәр милләт баласы үзенең билгесе белән туа икән дип. Мин уйлыйм, һәр милләт баласы үзенең билгесе белән туганын белгәндер ул өстәгеләр. Шуңа күрә татар хатыны үзенең татарча, Ходай Тәгалә аңа син татар, син милләтең өчен җаваплы, син аның бөтен үзенчәлеген алырга да һәм менә Ходай кушканча яшәргә һәм эшләргә тиеш тә дигән ниен билгеләмәсен, белмәсеннәр дип эшләгәннәрдер дип беләм мин. Татар хатын-кызларның бала тудыруда башка хатын милләт хатыннары белән әйтмим инде, бөтенесен санамыйм. Үзенчәлекләр, аерымлыклары бар бит. Ул аерымлыклар татар хатыны татарча бала тудырса, бердә мишәйт итмәгән булыр иде. Безнең әхлагыбыз югарырак булган булыр иде. Безгә менә бүгенге көндә бөтенебез дә бер милләт кешеләре дип һәрбер милләткә ягылган җаваплылыкны һәм өстенлекне алып без алай аңлата алмаган булыр идек. Без үзебезнең татар кызларына, татар балаларына аңлаткан булыр идек. Сиңа Ходай туган вакытыңда бит синең милләтеңнең кем икәнен айырып биргән. Син шуны үтәйинде балакаем дип әйтер идек, һәм алар җүләр түгел бит ул. Татар гомер буенча акыллы булып яшәгән, Аллага шөкер. Һәм ул аны аңлаган булыр иде, татар булып яшәгән булыр иде. Нишләп безнең менә шуны белмәгәнгә күрә безнең татар кызлары бәлкем башка милләткә кияүчкә торгандыр. Аннан карыйсын җүндегенә җигит, аның хатыны башка милләт кызы. Ник башка милләтләр арасында югалабыз? Менә аның кая булган сәбәбе. Без шуны тиешенчә аңлата белмәгәнбездер. Бәлкем безне әле тиешенчә яклаучылар да булмагандыр. Безнең җитәкчеләр арасында югыйса ул әллә нинди аның авырлыгы булмасы. Татар хатын-кызлар өчен айрым татар балалар йорты тудыру. Моның нәрсә авырлыгы бар? Нәрсә авырлыгы бар моның? Менә шул Сөембикәгә һәйкәл куймаган төсле инде бу. Менә менә шул конгресста эшләгәннән соң күчәсең тарих институтына һәм шактый еллар тарих институтында Шиһабетдин Мәрҗани исемендәге тарих институтында хезмәт иттең. Күп кенә китапларың чыкты. Менә минем Шәҗәрәм дигән китабың да синең
Шу тарих институтында эшләгән елларда дөнья күрде бит инде балалар өчен. Минем бәхетемә менә әйтеп киткән идем ишәле мин сеңлем. Иң беренче миңа әнә шул Кастрансториның директоры, өлкән кеше инде ул. Миңа ярдәм итешкә кергән, мин ул вакытта Казанга килгәндә паспортым юк иде. Татар хатынына кердем, апа алыгыз дип. Татар хатыны мине алмады эшкә. Мин чыктым да хәзер инде 2 ай буенча йөрдем бит, кем кундырса шунда кунып. Үксеп җылыйм, истерика булгандыр инде. Шунда өлкән генә 2 метрлыга якын гәүдәле бер абый, кызым нишләп җылыйсың дип сорады миннән русча. Мин ул вакытта русча укытуның рус теле укытучылар булмагач, беләсең инде син артыгын тукты белмим менә, әлдә сөйләшкәндә зиңар гафу итегез. Корова у нас умерла. Мама умирает дип әйтәм бу кешегә. Корова сдохла дип әйтә белмидер имен ул вакытта. Шуннан ул мине әйдәле, ладно, пошли, доченька диде, теге отдел кадр җанны алып кирип китте. Ты ее почему на работу не принимаешь ты? У нее паспорта нет. Я не спрашиваю, есть у нее паспорт или нет. Она же плачет, что работать хочет. Доченька, тебе общежитие надо? Надо. Менә шулай, менә шушы кешенең кай вакытта русларны сүгеп алам да, име кай вакытта исемә килеп төшә Сергей Иванович Аполлон дигән кеше. Аннан соң менә миңа эшкә урнашырга үзебезнең Якуб Шарапович ярдәм итте, име. Мин шулай итеп укытучы булып китә алдым. Алланың рәхмәте булсын, мин аңа дуга укыганда икесенә дә дугаларын калдырмыйм. Георгий Алексеевич Леонтьевка да философия кафедрасының җитәкчесе ел. Эшкә алып барып тыкты бит ул библиотекага мине. Минем шулай итеп яхшылык күргән кешеләрем руслар һәм башка милләт кешеләре булган икән. Ә монда миңа Фәрит Мирзович Султанов белән эшләргә туры килде. Ул бит философия фәннәре докторы исеңнем. Аның белеме, аның белән сөйләшүе үзе бер бәйрәм. Ул бит әйтте миңа Фәрит Мирзович. Тәмин апа, әйдә балалар өчен шәҗәрәләр турында китап чыгарып кара әле диде. Эшләп кара әле шул китапны диде. Чыгардым һәм ул берничә мәртәбә аны чыгардылар. Ул китабым минем бик популярланып китте. Бүтән кеше яратып китте ул китапны. Шуннан соң Фәрит Мирзович әйтә: "Сезнең диссертациягыз бит хатын-кызлар темасы да булган икән, Тәмин апа. Язып карагыз да татар хатын-кызлары турында" ди. Шуннан бәлкем ди докторский итеп эшләрсез аны ди. Мин шулай итеп русча язарга тотам бит. Ступень образования да Сорбоннан, шул Сорбоннада укыган хатын-кызларны. Шуннан минем үзәгемә үткән бер нәрсә бар иде. Рус әдәбиятында татар хатын-кызларның укыганмалар, галимәме алар, ул турда бер сүз әйтелмидер иде. Алар күрмәмешкә тырыштылар безнең кызларның кем икәнен. Шуннан хәзер менә шул китабым өчен материал җыйганда, архивларга кирсәм, рус кызлары өчен нинди уку, югары уку йорты ачылган, шунда укыган бит татар хатын-кызлары. Мәдрәсәдә дә укыган. Шунда кирәкле укырга кергәндә кирәкле булган 25 экзаменны да биргән бит сеңлем. Һәм укыган. Исем китте. Женевада да укыган, Мюнхендә да укыган татар кызлары, рус кызлары өчен ачылган Петербургта да укыган, һәм башка бөтен җирләрдә гимназияләрдә дә укыган. Моны ничек калдырган? Менә мин аларны чүпләп җыри башладым хәзер. Петербург, Мәскәү, Оренбург, Уфа, Пенза архивларыннан җыйдым материалларны. Мин бик каты хәзер әллә кем булып киттем үзем өчен. Менә бит безнең татар кызлары. Менә бит безнең татар кызлары. Ярар, татарлар руслар белән тиңләшә алганнар, узып та киткәннәр. Әле еврейларга бит махсус квота да бирелгән булган ул вакытта. Безгә юк. Безнең бит университетка, Казан университетының татар җегетләрендә әле ул татарча исемен алмаштырса, урыс диненә күчсә, шуның белән генә кирә алган университетка. Миндә бар аларның исемнәрен, бүген ул турда сөйләшмәйбез. Шулай итеп кирә алган. Ә монда татар кызлары кергәннәр, динен алмаштырмаган. Һәм аларның менә Петербургта Гаязис Хакый җитәкчелегендә татар яшьләре иешканнар, һәм алар нәрсә дип куйганнар? Иң беренче үзләренең максатны татар үзебезнең халкыбыз арасында мәдәни һәм мәгърифәт эшләрен югарылыкка күтәрү. Менә шул кирәк бит сеңлеме? Шул хәтле кеше үзенең милләтен хөрмәт итү кирәк бит. Башка милләтләрдә дә бардыр ул. Әмма мин менә шуларны укыган вакытта җылыйдыр инде. Аннан соң инде башка җирләргә барганда да теге конгресста эшли башлагач күп йөрергә туры килде. Ул хәлләрне син үзең дә беләсең, командировка дигәнне. Шунда татарча сөйләшкән сүз булса, тизрәк колакны саласын, башлыйсын ул кызларны, әйме. Менә Аллаһның рәхмәте булсын, элек татарлар берсенә берсе ярдәм иткәннәр. Авыр вакытларында алар татарлар берсенә берсе барганнар.
берсеннән берсе ярдәм эзләгәннәр һәм ул ярдәмне ала алганнар. Ә мин хәзер менә татарларда бу сыйфатыбыз бетеп бара дип беләм сеңлем. Бетеп бара. Чөнки без хәзер менә Индус Ризакович та үзенең китапларында язып чыкты. Татарларда ничектер берсеннән берсе көнләшү, аяк чалу сыйфатлары да бар дип язганнар име. Менә шул сыйфатларның безнең арабызга киреп урнашуына бик каты гарьләнәм мин. Әгәр бер-беребезне күтәрә алсак, бер-беребезгә безнең вакытында теләктәшлек белдереп, аларга ярдәм кулын суза алсак, бөтен татарлар берсенә берсе, без булай гына булыр идек мени сеңлем. Тәмин апа, менә 73 яшында эштән киттең, син әйбәт. Ансына. Тарих институтыннан син 73 яшында үз теләгең белән эштән киттең. Әле син онда эшләгән булсаң, әллә нәрсәләр эшләгән булар идең, әллә нәрсәләр язган булар идең тагында. Сеңлем 73 яшь, 73. Бәлкем Фәрит Мирзевич эшләгән булса, әле мине җибәрмәгән булыр иде. Мин аңа бер вакытны әйттем, Фәрит Мирзевич, мин 70-кә җиткәч, мин инде кеше җанында эшлим әле дип әйтергә ялам китәм мин дидем. Ул вакытта без татар педагогик фикер антологиясе дигән китап өстендә эшлидер идек. Бу китап минем йөрәгемә шул кадәр нык киреп урнашкан китап иде. Чөнки институтта укыганда Муса Җәлилнең ике туганы Тахир Яхич бар иде, Корбанов. Ул безгә педагогикадан мисаллар китерергә кирәк булса, атаклы педагоглар. Италиядәге Песталоцци да калмыйдыр, русларның Ушинскийлар да калмыйдыр, Жерар Толстойны үзебез дә беләбез инде. Аның шундый дәреслектәре мин беренче класска Толстойның уку китабы дигән китап белән килеп кирдем, чөнки әлифба юк иде. Аны укытучым бүләк иткән иде миңа. Менә шуннан бер вакытны барып сорыйм. Тахир абый, мин әйтәм, абый дип сөйләшәбез инде ул вакытта. Тахир абый, менә сез безгә гел чит илдәге атаклы педагогларның тормыш юлларын китерәсез, аларның фикерләрен әйтәсез. Безнең үзебездә шуларның төсле итеп әйткән, шуларга менә безгә үрнәк итеп куйган педагоглар булмады микәнни? Тахир абый җылады шул вакытта. Күзеннән яшь акты да чыкты. Аларны сезгә белергә насыйп булсын, балалар ди. Хәзер безнең институтта шул татар педагогик фикер антология дигән китабын чыгарырга кирәк булды да, хәзер мин репрессияләнгән кешеләр белән хәйран таныш бит инде, архивларда эшләгәченнән. Аннан соң ул Апанаевлар тормышлары, Үтәгәновлар тормышлары, Үтәмишевләр тормышлары, Яушевларның тормышлары белән архивларда йөри танышкан бит инде, әйме? Шуннан мин бардым нигә? Архивка. Фәрит Мирзевич белән сөйләштек тә. Фәрит Мирзевич репрессияләнгән педагогларны кертергә ярыйдыр, ярый. Шуннан анда Венера Гарифулловна эшлидер безнең ул вакытта архивта, Декабристов урамында урнашкан. Венерага бардым, сеңлем, мин әйтәм, менә миңа дидем, репрессияләнгән педагогларның, укытучыларның эшләре кирәк дим. Алар бик күп бит. Тәмин апа үпкәләмә бирмибез. Аларның эшләрен бирергә рөхсәт юк ди. Мин җылап җибәрдем. Мин әйтәм, алар булмагач, алар бит инде безнең иң атаклы кешеләребез. Иң акыллы фикерләрне алар әйткән, ничек алар кермәсен? Сеңлем, бу дидем, миңа кадәр сораган кешеләр бар иде аларның эшләрен дидем. Юк, Тәмин апа. Мин тагын җылап җибәрдем. Миннән соңда сорамаслар инде аларны, балакаем. Мин әйтәм, бир, мин сезне авыр хәлгә куймам. Менә минем язганнарым, миңа нәрсә кирәк? Алар кайсы авылдамы, шәһәрдәме туган, кайсы мәдрәсәне бетергән, кайсы мәдрәсәдә эшли башлаган, һәм безнең өчен, бүгенге көн өчен аларның нинди фикерләре калган. Шуны гына карыйм, сеңлем. Көн сайын калдырып китәрмен күчереп алган материалларымны, карарсыз. Ярамаган эшләр булса, сызарсыз, мин аны өчен сезгә үпкәләмәм. Бир син аларны миңа, бирегез. Бир дип сөйләшәбез инде без үзебез, шәйме? Шуннан миңа рөхсәт итте. Ул Венерага гомерем буенча рәхмәт укыйм. Мин рәхәтләнеп, ул кешеләрнең шәхси эшләрен карый башладым. Миңа кемне саткан, кем менә шул саттылу аркасында кем нинди җәбер күргән, аларны укымаска тырыштым. Кай вакытта яшермим инде, кай вакытта киреп китәсен, ич беләсе киләйме? Ну, Алланың биргәненә шөкер, кемне сатканын, кем нишләгән бер вакытта да бер кешегә дә сөйләмәдем. Белгән булсам да, хәзер дә хәтеремдә булса да, бер кешегә дә сөйләмәдем. Һәм менә шушы китап дөньяга чыкты. Без теләгәнчә үк булмады инде ул. Кайбер җитешсезлекләре дә булды. Әмма менә шушы һәрбер мәктәптә иман шарты шикелле, Коръән шикелле басып торырга тиеш булган шушы педагогик фикер антологиясе кызганычка каршы рекламада булмады ул китапка, телевидениедән дә бернинди дә кызыксыну күрсәтмәделәр. Һәм мәктәпләрдә дә юк, берничә мәктәпкә үзем алып бардым. Шырашулар үткәргән вакытта менә сезгә бүләгем булсын дип, шул китап калды. Киң кулланышы таба алмады. Нишләп безнең мәктәп укытучылары
Burunғы безнең атаклы педагогларның фикерләрен беләселәре килмәде. Нишләп ул фикерләр белән балаларны тәрбияләүне максат итеп куймадылар? Хәзер дә аңламыйм. Үзем һаман сайын юк та ул китаптан гел файдаланырга торам. Хатын кызларыбыз да булган, ир йортучларыбыз да булган. Үкенечләр күп инде сеңнең. Тәмин апай, гомер булгач бардыр инде барсы да. Үкенечләр күп Инде инде. шактый гомер узылган, шактый хезмәт башкарылган, шактый эш эшләнгән, күпме мәгълүмат таратылган шушы еллар дәвамында. Син әле бүген дә бит тик тормыйсың, син әле авылыңның тарихын язып ятасың. Әйе. Авыл тарихын. Бу Этне районының Әйе, Яңа Шимбер авылы тарихы. Әйе. Менә быел самоизоляция дигән нәрсә килеп чыкты шиндиме? Өйдә генә утырырга куштылар. Рәхмәт, менә шушы авыл тарихына кирип китүем белән мин шушы уңайсыз вакытларны да кечерә алдым. Ардым да мин архивларда мин электән үк кызыксынып киләдер инде авылыбызның тарихы белән. Торфчылар кайткан, торфчы кызларыбыз турында, урман кисте кызлар, һәйкәлләрне кем куяр дигән тракторчы кызларыбыз турында мин язадыр инде. Алар бит бөтенесе дә тарихтан, аннан соң кешеләрнең үзләреннән ишетеп, алар белән сөйләшеп, әле вакытта бөтенесе үлеп бетмәгән иде. Менә шушы мәкаләләрем дөнья күргән иде минем, шушы хезмәтләрем. Күп инде алар. Шуннан соң мин аларны җыештырып дип әйтимме шунда ил язмышын салып иңнәренә дигән китабымны куйган идем. Менә мин Аллага шөкер ничек яздым икән дип сөйнәм бу китабыма. Чөнки ул катка чыкмады, аны гел сырыйлар, Мәскәү, Петербург шәһәрләреннән дә, Оренбург шәһәрләрендә сораучылар бар. Нишләтер мин аны яңадан чыгарга дип уйламадым да шунда китабымны алам да ярый мин сезне әле чыгардым дим. Анда хатын кызларның кемнәре генә юк синем җаным. Кемнәре генә юк. Менә карагыз әле татар хатын кызлары арасында менә безнең заман кызлары, безнең заман укучылары декабрист хатыннарына бик каты без ис китеп сакланып укыдык инде. Имеш алар ирләр артыннан Читага кадәр барганнар. Аларның бит бару максатлары, бару шартлары хәзергечә булмаган сеңләмәйме? Аларның хезмәтчеләре дә булган. Аларга тиешле вакытта кареталарын да биргәннәр, кирәк булганда атларын да җигеп биргәннәр. Алар барганнар, рәхмәт. Мин аларга рәхмәт кенә әйтәм, көнләшмим дә. Ә миңа сөйләделәр Мәүдүдә апа турында. Мәүдүдә апа Сукыр мулланың хатыны, Олы Тегермәнлек авылыннан киткән, Балык Бистәсе районының, аңа бит егетләр әнә шул Сукыр егетнең Сукыр мулла булып эшләгән ул егет. Ул аның сукырлыгы да бик каты айны шартларда. Гава авырыннан кешенең күзе сукырая икән. Күрше хатыны кергәндә 5 яшьлек бала турында, Алла, бу баланың күзе күрәйш, алар сукыр булырга тиеш дип әйтеп җибәргән. 2 сәгатьтән соң бала сукырайган. Әтисе мулла кеше моны җибәргән. Астерхан мулласына үзенең белгән, аннан соң Касим шәһәренә җибәргән, үзе мулла булган кешеләр инде алар. Һәм бу бала күзле шәкертләрнең укыганын ишетеп, күңелдән Коръән шартын, Коръәнне күңелдән белгән, Коръән хафиз булып киткән. Шуннан аның соң Петербургка кайткан, әтисе янына Петербургтан Гатчина шәһәренә теге гаскәри ниләр арасында эшләргә кушканнар, гаскәри солдатлар арасында аңа барып җиргә читен булган. Аннан соң соңыннан ул Петербургның мәчетендә эшли башлаган. Ни дип әйткән ул егетләргә, минем сукырлыгымны әйтеп риза булган бер кызны димләгез дигән. Егетләр кайтканнар Тегермәнлек авылына. Менә шундый сукыр кеше бар, чыгасыңмы? Һәм мәзин кызы Мәүдүдә миңа аның күңел күзе күрсә җитә дип риза булган. Әтисе дә аптыраган. Кызым укымасын микән? Укымыйм дигән. Петербургка килгән. Аннан хәерче булмаганнар инде алар. Аннан соң теге мулла бездә Аллага шөкер хәерче булмагандар. 12 бүлмәле квартира алып, ул кызлар укыта башлаган. Аннан соң тегесе ире инде Садретдин укыта башлаган ир балаларны һәм шуңа алгарак китеп әйтим әле, аларны Петербургта кулга алганнар репрессияләргә вакытта һәм үзенең укучылары кыткарганнар, беләсезме? Иксендә. Менә шушы апаның, шушыларның 11 балалары булган, 5-се үлгән, 6-сы үлгән, 5-се исән. Һәм иң типчек баласына Садретдин хәзер мулла булыр дигән, бик талантлы булган, балалары сугыш калган, сугышта үлгән. Хәзер Садретдин әйтә икән Мәүдүдәгә, карчык, без бит аның каберенә
туфрак салып кайтырга тиеш. Ничектер мин бара алмам инде. Минем үзем беләсен, сәламәтлегем юк, күземдә сукыр. Сиңа йөк кенә булырым. Һәм бу Мәмдүдә риза булган, үзе генә китәргә. Хәзердә аптырыйм, генеральный штабка барып, үзенең баласы кайсы фронтта сугышта үлә бит инде. Кайсы фронтта үлгән, шул частьларга барырга рөхсәт иткәннәр. Хәзер мөмкинме менә бу хәл? Юк. Шуннан генеральный штабтан фронт штабына моңа кагаз биргәннәр, рөхсәт кагазе. Фронт штабына баргач, моңа 2 солдат биргәннәр. Каберләрне, теге бала кайда, бу часть кайда сугышкан, шуның буенча бу хәзер эзли башлаган баласының каберен. Нинди кабер ул? Чокыр сеңлем. Беренче чокырны ачуга ул ниткән, хушыннан язган теге каберләрдән чыккан ис, анда хәлләр күргәченнән ул җанашым аңын жогалткан торган, шуннан арсын шушы кабернең гәүдәләрен, үле гәүдәләрне үзебезчә мусулманча салып чыккан. Монда юк. Китәләр картадан карыйлар, кайда тагын шундый ни бар, чокыр бар. Китәләр, шулай итеп ул 6 чокырны ачкан. 6-чысында гына улының аягындагы миңе белән изләп тапкан. Менә мондый. Бу хатын бармы берәр тарихта, бүтән җирдә? Юк. Әнә Сербиядә сугыш барган вакытта, Югославиядә бер хатын каяндыр килде, үзенең инесенең каберен изләп. Һәр сугышчы өчен аерым кабер, утырды да дыгасын укыды да китте. Әми чагыштырып карарга мөмкин. Ничә мәртәбә мөселман киносын төшергән кешеләргә әйттем. Зинһар өчен дидем, бу бит тарихта кабатланмаслык хәл. Төшерегез, белсеннәр татар хатыннарының кем икәнен дип әйме. Юк сеңлем, искә алучы да булмады. Без үзебезне күрсәтә дә белмибез. Без үзебезнең кадерне дә белмибез, үзебезнең халкыбызның. Аннан соң бу Хәдичә апаларны уйлап кына карагыз әле. Хәдичә апа Коми лагерында, менә Ямашевны искә алдың бит инде. Коми лагерында утырган вакытта анда ирләр бер баракта, хатын-кызлар бер баракта. Кайбер ирләрнең хатыннары белән сөйләшәсе килә бит, но аларны сөйләштермиләр. Аларга андый иркенлек юк. Хәдичә апа врач буларак әле территориядә иркенләп йөрергә мөмкинлеге булган кай вакытта. Ул җанашым ирләрнең хатларын теге хатынына илтеп бирә икән, хатыннан алып кайтып нигә иренә бирә икән. Әгәр үзен белеп алган булсалар, берәр кеше әйткән булса, ул хат почтальон рәшендә йөри дип әйме, аны бит шунда ук терәп аткан булырлар. Менә ул аңа әнә теге Чирков дигән кеше аның менә нәкъ шул сыйфаты өчен И все было не так дигән китабында керткән сеңлем. Ул китапны алгач, шунда Хәдичә апа турында утыргач, алдым да, "И газиз Аллам, тагын кемнәрең бар икән синең без белмәгән" дип әйтеп утырдым. Җыладым миналарның менә шундый үзебезнең кабатланма шәхесләрнең тормыш юлларын укыганда минем җыламыйча калганым юк сеңлем. Ходай биргән бит шушы кадәр матур сыйфатларны. Биргән безнең кызларыбызга гына. Ул бит Чирков андагы рус хатыннарында язаладыр. Әгәр рус хатыннары шуны эшләсә. Тәмин апа, синең хезмәтең бик зур, башкарган эшләрем бик күп. Алла бирсә безгә менә син бер төкләп җыйган шушы яңа Шимбер авылының да тарихын улыбызга китап итеп аларга языр. Моның өчен сиңа Ходай Тәгалә гомер бирсен. Амин, амин. Сәламәтлегеңне бирсен. Без сине юбилеең белән чын күңелдән котлыйбыз. Рәхмәт. Исән сау бул. Син безгә бик кирәк. Сез дә миңа бик кирәк, сез булмасагыз, миңа кем шулай үстереп торыр исеңнем. Менә матур мәкаләләрең белән әле син Алла бирсә татарлар газетасында һәр вакытта да чыгып торырсың дип ышанабыз без. Уңышлар сиңа Тәмин апа, сәламәтлек сиңа. Гөлназ сеңнем сиңа да мине якын итеп, Тәмин апа дип якын итеп, гомер буенча мине олы хөрмәт белән шулай итеп яшәгән өчен бик зур рәхмәт җаусын. Менә без башлап җибәргән конгресс өчен дәвам итәсез әлдә. Конгресска кичкенә генә тәнкыйть сүзе ишетсәм дә, минем җөрәгем авырта. Чөнки беләм, конгресс нинди шартларда эшләп җибәрде. Хәтта менә сабан туйлары гына үткәрүне дә кайбер кешеләр тәнкыйть утына алмакчы булдылар. Аңа да ачуым килә. Сабан туй татарныкы бит ул. Татарны бөтен дөньяга танытты бу сабан туй. Ничек аны тәнкыйть итәргә мөмкин? Минем аңа бик ачуым килә. Шуңа күрә конгрессыбыз яшәсен. Аллага шөкер, аларның сезнең барыгызның да эшендә Худайның мәрхәмәте булсын. Худай юл күрсәтсен. Һәрбер эшегездә Худай таяныч булсын. Амин. Дип әйтәсем килә. Рәхмәт Тәмин апа. Исән сау булыгыз. Бүген безнең дөнья студиясында кунакта менә шушы көннәрдә үзенең 80 яшьлек юбилеен билгеләп үтүче тарих фәннәре кандидаты, танылган галимә, Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре Тәминә Әхмәт кызы Биктимирова булды.
Ә мин Гөлнар Шәйхи, бүгенгә сезнең белән саубуллашам.